Күзләремдә моңсу күзләр мәле, күңелемдә язлар аланы. Күңел хәләте әлбәттә шигырьгә дә күчә. Әлеге шагыйрьнең әсәрләреннән дә җылылык, ихласлык, сафлык бөркелә. Әдәби хәзинә тапшыруның бүгенге чыгарылышы Рифат Сәләх иҗатына багышланыр. Рифат Сәләх 1987 елның 8 июлендә Буа районы Яңа Шешкап авылында дөньяга килә. Үз авылларында урта мәктәпне тәмамлый һәм 2004-2009 елларда Казан дәүләт университетының юридик факультетында белем ала. 2004 елдан актив иҗат итә башлый. Университетның Әллүки әдәби иҗат берләшмәсендә чыныгу ала. 2007-2009 елларда әлеге берләшмәнең студентлар ягыннан җитәкчесе була. Татар студентлары газетасы Тәрәзәне чыгаруда катнаша. 2006-2009 елларда әлеге газетаның баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Иделем Акчарлагы, Шигъри Сабантуй кебек әдәби бәйгеләрдә даими рәвештә алдынгы урыннарны алып килә. Шагыйрь 2008 елдан язучылар берлеге әгъзасы. Аның шигырьләрендә фәлсәфи катлаулы уйлар юк. Киресенчә, ак-ак, кара-кара дип бирелә. Үзе әйткән кебек, ташы да, гөле дә, яңгыры һәм кары да бар. Әмма ул иллюзияләр дөньясында да түгел. Биредә Рифат Сәләхнең шигърият закончалыкларына таянуы күренә. Ул калыплардан читкә чыкмый, әмма шул ук вакытта үзенә киртәләр дә куймый. Мин туганда җирне моңга күмеп, сандугачлар сайрап торганнар. Мин туганда яшел яулык ябып, шаулап торган куе урманнар. Мин туганда кырда игеннәрнең башаклары тула башлаган. Мин туганда сыерчыклар кунып, су эчкәннәр безнең басмадан. Мин туганда кояш түргә менеп, җылы нурын шәшкән дөньяга. Мин туганда җиләкләре пешеп, алсуланып киткән җир ана. Мин туганда чишмә челтерәве чыңлап торган яшел тугайда. Мин туганмын алтын кәрәзләргә, бал кортлары ширбәт җиганда. Мин туганчы дөнья башка булган. Мин дөньяга килгәч үзгәргән. Каян килсен җиргә, мин югында, минем җанда туган 100 галәм. Тәүге иҗади җимешен Рифат Сәләх 5-нче сыйныфта яза. Беренче канатларны аңа татар теле укытучысы бирә. Гөлсания апа керде дә, Рифат, син бишлегә укыйсың, яхшы укыйсың син, син иртәгә шигырь язып кил диде миңа. Ну, укытучы апа әйткәч инде ул ничек инде ул белә бит инде, укытучылар, алар аңлыйлар, алар беләләр, алар бездән дә күбрәк белә. Димәк, мин яза аламын инде дип уйладым. Кайттым да тәрәзәгә карадым, ул вакытта беренче бураннар, карлар уйныйдыр. Аппак кар яуган, сулар бузланган, урамда кыдыра тик карлы буран. Менә шулай дип иҗат итә башладым инде, Аллаһның рәхмәте белән. Иҗади шәхес булса да, Рифат Сәләх мәктәпне тәмамлагач юриспруденция юнәлешен сайлый. Бүген дә ул әлеге өлкәдә укып чыкканына үкенми. Иҗатта да ярдәм итә ди. Төгәл фикерләргә, сүзләрне бутамаска, күктән җиргә төшәргә. Тузганаклы болын уртасында бер кыз. Эй, ышыра җилгә тузганакны өреп, күзләренә карый иң якты йолдыз. Ул ышырган мамык, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын кичә сары иде, бүген иртән аны аклык китте күмеп. Эй, ышыра җилгә тузганаклар илен, ак күлмәкле бер кыз, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын, булырбыз бер бездә. Безне күреп гөлләр һаман торыр көлеп, мәңгелеккә алып китәр безне көздә. Ышар безнең җаннар, ак фәрештә кебек. Беренче чорда язган куен дәфтәрләрен укыгач, самими елмаеп куя шагыйрь. Әмма булар барысы да иҗади процесс ди ул. Һәр шагыйрь язучы үтәргә тиешле юл. Кайбер кешеләр әйтәр бит, менә мин моны яздым, мин ул шигырь белән баш тартам, мин аны яндырам дип әйтәр, ләкин мин андый нәрсә юк. Әйе, мин хаталанган икән, ялгыш язган икән, белеп бетермәгән икән. Бизнес тренерлар да әйтәләр, синең конкурентлар юк диләр, синең конкурентың ул кичәге үзең диләр. Менә әгәр дә кичәге үзең белән канәгать түгелсең икән, димәк инде дөрес юлда барасың дигән сүз. Мин шулай дип аңлыйм да. Инде чынлап та менә хәзер беренче китабымдагы шигырьләрдә күбесе бик гади тоела. 2004 елны профессиональ иҗатка күчәр өчен шушы дәфтәрне ачтым мин. Шундай 4 ел яздым. Яшел тышлы дәфтәрем өстенә сагыш белән тулган моң тама, зинһар күңелем ихлас мәхәббәтне ялган хисләр белән бутама.
Рифат Сәләх шын язучының ким дигәндә 2 китабы булырга тиеш ди. Бүгенгә кадәр исә аның үзенең Күңел бөртекләре, Ташта үскән гөлләр, Яшел ай, Ак фәрештә, Мин хыялың синең дигән китаплары дөнья күрде. Шулай ук Чәчәк яраткан песи дигән балалар китабы, Кызыл юл һәм Ораз бары исемле тәрҗемә җыентыклары да бар. Tuz kanıklı balın ortasında bir kız Eğişira jilge tuz kanıkları Gözlerine karayım Yengin yakta Buluşurgan mama Ak ferişte göbek Buluşurgan mama Ak ferişte göbek Ak ferişte göbek ışan Bizleşen yarışar Ben gülüp alıp gider Kızlar bizni alıp gider Tuz kanaklı balon göbek Bular biz Aşar bizni şanlar aşar Ak ferişteler Әлбәттә, иҗатымда тәэсир иткән кешеләр бик күп булды. Ул шул ук безнең сәләттә иң беренче Җәүдәт Аби Сөләймановның тәэсир итүе, ул аның шагыйрь булып та шундый зур дәрәҗәләргә ирешүе. Шулай ук безнең күршедә генә яшәгән Әхмәт Аби Рәшитовның заманында күршедә генә үскән дип әйтик инде. Безнең авылга еш кына кайтып йөри торган гадәте бар иде аның һәм тагын бер нәрсә шагыйрьнең хөрмәтле кеше икәнен күрсәтә иде ул. Һәм аның иҗатын бик яратып укый торган идем. Аның җырларын инде безнең авылның халкы үз җырлары шикелле кабул итеп җырлыйлар. Улай бер Әхмәт Аби Рәшитовның иҗаты тәэсир итте, аларның еш кайтып йөрүләре. Шулай ук тәэсир итте Рабит Аби Батулланың сүзе, үз вакытында кичкенә генә китап чыгарып та аның турында мәкалә язган икән инде мәдәни җәмгыятьтә һәм аның тышлыгын да куеп инде. Мин шундый шатланган идем ул. Ничек сөенеп шушы язманы күргәч ничек сөенеп сикергәнемне үзем генә хәтерлим. Аннан соң Иркаил абый Зәйдулланың Хәйр фатихасы тәэсир итте. Инде Идел Махшарга конкурсында катнашам дип барган идем. Идел журналына килеп кердем ялгыш. Монда Идел журналы бит диделәр миңа. Ләкин Иркаил абый керәле башта керәле дип башы чакырып алды да, әйдә укы ди, шигырь укымыз ди. Анда Ризван Хәмит урын җәннәттә булса, Ризван Хәмит утыра иде һәм Шаһинур абый Мустафин утыра иде. Шулай ишә һәм мин аларга беренче мәртәбә шушы дәфтәремнән ачып бу дәфтәрдән язылган шигырьне укыдым. Рифат Сәләхнең иҗади шишмә башы туган җире. Буа районының Яңа Чәчкап авылы. Бирегә ул бүген дә еш кайта. Һәм илһам туплап кына килми, мәктәп укучылары белән очрашырга да вакыт таба. Хәерле көн, хөрмәтле балалар, кадерле укытучылар. Бүген бездә кунакта авылдашыбыз шагыйрь Рифат Гали улы Сәләхов. Сүзне Рифат сиңа бирәбез. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Шишмәләрдә шылатырга битемне, учларыма иң саф, иң пак су салам. Бер йотымга сыяр иде бар сүзем. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Күп кирәкми кадере юк артыкның, бер генәдер бар асылы хаклыкның. Хаят утларында янып ялыктым. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Сүз хәрефләр арасына күмелдем, изгәләнми торамыни күңелем, чәчәкләрдән шигырь үреп йөрермен. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Һич кирәкми асыл таш та, байлык та, хикмәт дигән хәзинә бар халыкта. Охшап кала язганмын бит балыкка. Бар күңелем бер шигырьгә сусаган. Ни хәл итим, бер китәрмен дөньядан, һәм кыйлыр бар хәзинә учлардан. Үлем алды
сусыны күк, бу мизгел, бар күңелем, бер шигырьгә сусаган. Рифат абый, әгәр дә депутат булсагыз, авылны үстерер өчен, яшәтер өчен һәм татар мәктәпләрен яшәтер өчен нинди чаралар күрер идегез? Беренче чиратта авылда эш булдырырга кирәктер минемчә. Нәкъ менә милләтебез бетләсен өчен, телебез бетләсен өчен. Рифат абый, сез шәһәрдә яшисез. Анда күпчелек халык рус телендә аралаша. Сез балалар белән нинди телдә аралашасыз? Чыннан да шәһәрдә яшәгәч күп кеше уйлый инде, менә анда бөтенесе урысчасы яшәр дә, безгә дә урысчасы яшәргә кирәк дип. Кирсенчә, безгә нәкъ менә татарчасы яшәргә кирәк тә инде шәһәрдә. Шул очракта гына без үзебезнең телебезне күтәрә алабыз, шул очракта милләтебезне саклап кала алабыз шәһәр җирлегендә. Һәм әлбәттә инде үзебезнең балаларыбыз белән татарчасы яшәргә кирәк. Сез футбол уйнарга яратасызмы? Яхшы уйныйсызмы футболны? Һөҗүмчеләр бармы? Нападающийлар? Кем капкада торырга ярата? Бармы капкачы? Менә мин дә футбол уйнарга яратам. Футбол уйнарга яратам. Һич аерыла алмыйм. Әти-әни тиргәсә дә, мин аларга карамыйм. Бигрәк оста футболчы мин. Тактикасын да беләм, нинди һөҗүм дөрестлеген хәзер үк әйтеп бирәм. Месси да мин, Неймар да мин, Роналдосы да үзем. Ләкин озак уйнагачтан авыртан иктер күзем. Тик мәктәптә тәнәфестә тиз йөгереп булмый шул. Мин футболны чынлап түгел, компьютерда уйныйм шул. Яңа Шәшкап урта мәктәбеннән укып чыккан танылган, тормышта үз урынын тапкан шәхесләр шактый. Шулар арасында Рифат Сәләх та бар. Якташлары белән биредә горурланып кына калмыйлар, ә аның иҗатын да өйрәнәләр. Әтием шәшәкләр алса, мәшебез әллә нишли, әллә үзе кыз булганга шәшәк ярата пси. Ваз янына менә дә исни генә гөлләрне, сөенеп мияу, мияу ди иде бәйрәм көннәрне. Бер көн тәрәзә төбендә гөлебез чәчәк аткан, псиебез менгән чакта ялгыш шүлмәгән ваткан. Курыкса да псиебез, ачуланмадым үзен, ачуланырга димени чәчәк яраткан өчен. Без күргәнче чыкмый фотосурәт. Әйтерсең лә дөнья гел бүтән. Һәрбер нәрсә үзгә чагыла шул, алып булмаяны күңелдән. Шын барлыкта бар да башка төрле. Овыш икән зифа каенда, үләннәр дә яшел түгел имеш. Гел зәңгәр су булып чагыла. Ә күңелдә безнең бар да гүзәл. Ә күңелдә безнең мең дөнья. Яфракларда кызын саргаймыйлар, һәр вакыт яз булса уеңда. Баланың сәләтен ата-анадан тыш беренчеләрдән булып укытучы күреп аладыр. Ул сәләтне үстерергә ярдәм итә, канатландыра, этәргеч бирә. 1994 елның 1 сентябрендә ул 1 классқа килде. Матур чәчәк букетлар тотып, әнисе аны җитәкләп килде мәктәпкә. Бүгенгедәй минем хәтеремдә ул аны килгән көне. Шигърияткә ымтылышы башлангыч класста ук билгеле булды. 3нче класста чакында кичкенә матур гына, кичкенә генә шигырьләр яза иде. Стена газеталар чыгарган чагында ул шул шигырьләрен шунда урнаштыра иде. Ул тагы мәктәптә уза торган чараларда берсендә дә калмады. Туган якның җылы таңын эзлим. Гел тигәнәк анда, гел әрем. Әллә кая китеп югалганнар, ал чәчәкле иркә гөлләрем. Әллә кая китеп югалганнар, үзәннәрдә үскән җиләкләр. Югалтудан шашып тибә, туган якны җуйган йөрәкләр. Сырхауларга күпме давалар бар. Сихәт бирми ләкин берсе дә. Кіндік қаны тамган ал гөлләргә, туган якка булган җирсүгә. Рифат белемгә омтылучан, һәрбер аңлаткан нәрсәне, аңлаткан кагыйдәне үзенә сеңдереп, аның өстендә эшләп, практик эшләп, аннан соң инде диктантлар язган вакытта, һәр вакытта менә шушы кагыйдәгә буйсына, менә шушы дәрес язу, шушы кагыйдәгә буйсына дип, үзенә үзе эчтән генә пышылдап шулай комментарий биреп барадыр инде. Үзенең фикере бар иде һәр вакытта да. Класстан тыш чараларда без күп вакыт яшь шагыйрьләрнең, яшь язучыларның иҗатларын өйрәнүгә багышлыйбыз.
Алар арасында Рифатның шигырьләрен менә газеталарда, журналларда Рифатның шигырьләрен күрүебез белән бик горурланабыз. Аның шигырьләрен өйрәнәбез. Һәр вакытта да аны укып горурланабыз. Менә шул газетада безнең укытып чыгарган укучыбызның да иҗаты чагыла бит дип шатланабыз инде. Рифат Сәләхнең иҗатында туган ил, ана теле турында шигырьләрне шактый очратырга мөмкин. Беренчесендә газиз ата-ана нигезе булган җиргә мөхәббәте чагылса, икенчесендә туган теленең язмышы өчен борчылуы, ана теленең әһәмлеге турында яза. Йөрәктә яралган һәр сүзне инҗидәй күкләргә тезәсең, бигрәкләр гүзәл син туган тел, син генә үзәкне эзәсең. Изелеп сагындым сине мин, кылачлап дөньяны гизгәндә, син генә туган тел, нур булып туласың йөзләргә. Шит телләр елатмый, көлдерми, гам да юк аларда, моң да юк. Син үзең көймөни туган тел, мең еллар йытлыгып тыңларлык. Син генә ирәттең тыярга, яшәүнең үз моңын, үз ямен. Югалма туган тел, югалсаң, йымылыр шикелле күзләрем. Өйгә кайттым. Шушы ике сүздә бөтен дөнья сыйган гүяки. Өйгә кайттым. Урамдагы кызлар, ара-тирә чырчу килгәли. Өйгә кайттым. Гади бер җәй итенә, йолдызлар гына күренми. Өйгә кайттым. Яшәп була, ялгышларың өчен үкенми. Өйгә кайттым. Сәмәви бер тынлык, җанга гына сыя алырлык. Өйгә кайттым. Тыныч яшәп була, ең булса әгәр кайтырлык. Өйгә кайту. Шундый рәхәт тойгы. Биредә бар да күңелгә якын. Рифат Сәләховны да авылда көтәр кешеләре бар. Ләкин аңа кадәр мәчеткә кереп намаз укып чыга ул. Әлеге Аллаһ йортын заманында Ризаддин бабасы салдырган. Дини тәрбияне кечкенә Рифатка нәкъ менә ул бирә. Тора-бара бу тәрбия үсеп буйга җиткән шагыйрьнең шигырьләрендә дә чагыла башлый. Рифат Сәләхнең иҗатында дингә бәйле әсәрләр пайда була, җырлар да языла. Бу мәчет ачылганда миңа 3 яшь иде һәм аны оештырган төзүдә минем дәвәтим Ризаддин башлап йөрде. Әлеге мәчет үзе бик үзенчәлекле мәчет. Ул инде Татарстанда яңа чорда дип әйтик 80нче еллардан соң 80нче елларда 90нчы елларда ачылган Татарстандагы 3нче мәчет. Дәвәтим Ризаддин әйткән сүзләрдән берсен хәтерлим, ул әйтә торган иде. Безгә улым артык шатланырга да ярамый, артык кайгырырга да ярамый дип. Һәм чынлап та дөрес әйткән икән, һәр вакыт урталыкта булырга кирәк. Бүген ничектер менә аерырга тырышалар, менә бу дини иҗат булса, дөньяви иҗат дип карыйлар. Минемчә ул кеше иҗаты, менә татар кешесе, татар мөселман кешесенең иҗаты нинди булырга тиеш? Менә шундый булырга тиеш минемчә. Туган йортта улларын әти-әнисе, оныгын дәвәнисе көтеп тора. Бала чактан ук Рифат Сәләх әби бабай тәрбиясендә үсә. Туган нигезгә кайткач та ул иң беренчеләрдән булып түр башында утырган дәвәнисе белән килеп исәнләшә. Күршедә кызлар бар иде, шәһәрдән кайтучылар. Алар катыртып торалар аны. Бу аны җырлый, шулар катыртып. Кара каш, кара күз, җомиша теленә яны җырлады. Күршедә яшисең, эндәшәм-дәшмисең, күреп кенә калам синең көлүеңне. Син генә уенда, син генә син миңа, бер күз сирпеп җилкетәсең күңелемне. Күрәсеңме, күргәнеңне күрәм, минем уйлар синең уйдалы. Яратмаган булып яраттырып, әйнә кылан әйдә уйналы.
Рифат Сәләх әти-әнисенең горурлыгы. Алар аның белемгә, мәгърифәткә иртә тартылганын, яшьтән үк укырга һәм язарга өйрәнгәнен искәртәләр. Больниста жатты бер вакыт. Больницка килдем деді, фамилиясың ничек деп әйттеләр, Салахов. Безнең ниде палатада мине белән дип әйтәде бер Салахов фамилияле бер малай жатты дип әйтәде. Бөтен кешеләр мәктәптән качып дип әйтәде, больницка кирип жаталар дип әйтәде, бу дип әйтәде. Бер кышак китап алып килгән дип әйтәде. Анда физика, география нәрсә генә юк. Барсында укып жатты дип әйтәде. Беренче шигырьләремә килгәндә инде ул ничек дип әйтим, без аны игътибар белән тыңлыйдык. Аның нәрсә әйтергә теләгәнен, нинди эчендә хисләрен белергә тырышадыр. Менә миңа килә, әнисенә килә, күбрәк дәвис янга барадыр. Аның анысы бәя бирергә һәрбер нидә менә шулай башланды инде. Без инде гел шул укыту эшендә эшләдек. Безнең инде шушы мәчетебездә ни башланган иде, беренче класска кергәнчек дини дәресләр укыту башланган иде. Әти миндә кирим әле. Мәктәп улым син әле мәктәпкә кергән, бераз соңрак. Инде менә дәвисне өйрәнгән әлхәм, Кылхалла сүрәләрен инде Ихлас Фатиха дип инде менә шулар сүрәләрне өйрәнеп, дугалары өйрәнеп дәвисеннән шулай җиргәчтән инде беренче класска кергәчтән мәктәп ярар улым, без инде уйладык, теге укуга укулары аксамасын дип шулай эшләгән иде. Ауган идең, янә турып бастың. Сүнгән идең, янә ут булдың. Яраларың ялмап ак каланың тәхетенә менеп утырдың. Фәрештәләр болытларны куган, җин пәриләр кымнан бау ишкән, бар дөньясы тораташтай калыр. Бездә әгәр өмет бар дисәң, бөтен дөнья тораташтай калыр. Бөтен дөнья синсез адашкан, күтәрел дә җиргә иман иләш. Бар җиһанга ямыр Татарстан. Яра эзе сине бизигенә, ныклы диләр синең иманың Татарстан. Әгәр син булмасаң, бер яме дә калмас дөньяның. Иҗади тормыш юлына ныклап аяк басканда, Рифат Сәләхкә киңәшләрен бирүче тагын бер якын кешесе була. Рифат беренче шигырьләрен язганда компьютерга куеп, кешегә күрсәтмичә генә нитеп парольләр белән инде нигә нәрсә бу дип сорагачтын. Эй, яздым мин шунда дип генә инде әйтәм, күрсәт инде, күрсәт. Син күрсәтмәгәч, аны кем күрә инде, кем белән син шагыйрь икән дигәчтән, яла гына ул ниләрне шул миңа әкренләп укыта башлады. Шул Рифат Казанга килде, Казанга килгәчтән һәрбер шигырен укып бардым. Инде тәнкыйть, тәкъдимнәр ясап, кайберләрен кабул итте. Бераз бәхәсләштек тә шунда. Бүген Рифат Сәләхнең үз тормышы, үз гаиләсе бар. Шигырьләрен дә ул беренче аңа укыта. Тәнкыйтьне дә мактау сүзләрендә аннан ишетә. Сүз хатыны Алия хакында бара. Бергә алар 3 кыз тәрбияләп үстерәләр. Рифат белән без Шәрик клубында таныштык. Ул вакытта Искәндәр Сираҗидин яңа гына чыккан романы булган, тормыш юлым дип аталадыр ул бугай. Мин шундагы күрешүгә килгәнем. Шәриккә гомумән беренче тапкыр килгәнем, шунда Рифат ведущие. Анда кичәләр узганнан соң торып басып үзең белән таныштырга кирәк. Шуннан исемемне әйтеп, ул вакытта танышмадык әле, минем иптәш кызымны беләдер ул, шул иптәш кызым аша шулай аралашып киттек. Шигырьләре шады инде, шундай теге лирик, мәхәббәт турында шигырьләр. Мин үзем дә әле студент кына кыз, яшь кызыем, гадәттә. Әлбәттә, анда шигырьләр үзенә җәлеп итә инде. Ленар Шайх белән танышылар ялар, Фәнил Гилязовлар инде аларның бергә йөргән иптәш егетләре, Булат Ибраһимовлар. Шуларның шигырьләре белән танышып, Рифатныкы белән башта танышып, шуннан соң шул татар әдәбиятын үзем өчен ачып, бик шатканым инде. Сагынам мин сине өр-яңадан. Элеккечә түгел, башкача. Синең йөргән эзләр очрый миңа, күзләрең миннән кача. Синең арттан йөгерәсе иде, белсәм юлың кайдан үткәнне. Әкияткә алып кайтыр идем, син сагыныр идең үткәнне. Эх, күңелең синең, белсәң икән, ниләр уйлап барсын ташлавың. Син булмагач, моң да, хисләр дә юк. Мин башкача яши башладым. Алларыңнан синең үтәр идем. Китәр идем, әгәр теләсәң. Бу дөньяда ничек яшим соң мин, синең яшәвеңне белмәсәм. Әсәре шагыйрьнең, язучының үзенә охшый булса кирәк.
Рифат Сәләхнең шигъриятенә гадилек хас, әмма анда укучыны тотып калырдай әһәң яңгырый. Аның шигырьләре күңелгә шундый якын булалар. Шагыйрьнең үзе белән аралашкач та шундый җылы хисләр кала.